авыр булды. Тормышта башта әтиемне кем икәнен дә белмәдем. Үги әтиемне әти дип язып. 11 яшемдә миңа кемдер әйткән, синең әтиең Муса Җәлил дип. Мин әниемнән сорадым да, әнием миңа әтиемнең хатларын укыды, шигырьләрен укыды. Ну, пышылдап сөйләштек өстәл астында. Бөтен балалар ишетмәсен дип. Балалар дүрт бала иде әнинең. Ну, кешеләр әйтәләр инде, менә бик ошаган, бик ошаган дип. Ну, бит ошау, ничек дип әйтим, йөзең белән ошау берәү. Ә менә мондагы эчеңдә булган хисләр, менә шуның белән мин әтием белән копия дип уйлыйм.